Владимир Путин белән Минтимер Шәймиев очрашкан саен менә шулай җылы итеп күрешә. Ил башлыгының Татарстан дәүләт киңәшчесенә хөрмәте зур. Аралашу вакытында Россия президенты борынгы Болгарны һәм Зөя утрау шәһәрен яңарту буенча комплекслы проектны гамәлгә ашырган өчен зур рәхмәтен белдерә. Әлеге объектлар хәзер ЮНЕСКОның халыкара мирас исемлегендә. Хочу вас поблагодарить за проект, который реализует. Практически все сделано там. Мы должны благодарить вас. Вы же Нет. Это было 30 декабря 2009 году. Не всегда так получается в жизни. То, что мы тогда договорились за 20 минут, по сути дела, в вашем кабинете должны были встречаться с министрами, поздравлять с Новым годом. Ни одного слова не было. Как по-репетиции тогда говорили, вот, счастье известно. Бюджетной поддержки. Владимир Путин Казанга килгән саен Минтимер Шәймиев белән очрашмыйча калмый. Аларны ике арадагы дуслык, эшлекле мөнәсәбәтләр берләштерә. Бу бер ел элек төшерелгән кадрлар. Ул чакта Россия президенты Татарстан дәүләт киңәшчесенең хәлен хастаханәгә барып белешкән иде. Бу юлы Иннополиста күрешкәч, ил президенты белән алар Болгар Ислам академиясендә Кыргызстан дин әһелләрендә укыту мәсьәләсе хакында фикерләште. Хәзер мөмкинлекләр каралачак. Делая эти дела, сами меняемся к лучшему. Минтимер Шәймиев ил башлыгына хәйриячеләр китабының 9-нчы томын бүләк итте. Анда төрле проектларны тормышка ашыруда ярдәм иткән өчен Владимир Путин исеме дә кертелгән. Руслан Сынҗинов, Яңа Гасыр каналы.